Ринат Фердиев паркы узган жумгада балаларның шат авазынан тынып тормады. Физик мөмкинлекләре шикле һәм күп балалы гаиләдә тәрбияләнүче сабыйлар өчен биредә хәйрия чарасы узды. Игелек кыл хәйриячеләр төркеме оештырган бәйрәмдә балалар гына түгел, әти-әниләре дә тормыш мәшәкатьләреннән арынып торды. К нам в центр обратились обычные люди, люди из Альметьевска, люди из Заинска, творческие люди, которые творят добро, оказывают милосердие, дарят детям надежду, радость. Мәйданда балалар өчен төрле күңел ачу мәйданчыклары эшләде. Аквагрим белән мотор прическалар ясатуга озын чиратлар тезелде. Сабыйларның яраткан геройлары Тедди Аю һәм Единорог белән истәлеккә фотога да төштеләр. Балчыктан эшләнмәләр әвәләвендә балалар үз итте. Рәхәтләнеп үзләре теләгән кулоннар ясадылар. Ребят, вот эта глина, они делают вот такие подвески. Но сначала нужно подготовить ее. Физик мөмкинлеге чикле өч балага хәйриячеләр әзерләгән аерым бүләкләр тапшырылды. Чара ахырында бәйрәм кунаклары тәмле ризыклардан авыз иттеләр. Истәлекле бүләкләр алдылар. Балаларның йөзеннән елмаю китмәде бу көнне. Һәр кайсы күтәренке күңел белән ял итте.